Гендулла Сахипов Муслим районы Байык авылында 1920 елда дөньяга килә. Бирдән ул Бөек Ватан сугышына китә. Һәм менә моннан 75 ел элек кылынган батырлыгы өчен тапшырылган хәрби бүләк ниһаять бүген аның үзенә кайтты. Башында сызгырып пулялар ычканда, бер ялгызы калганда да дошманга буйсынмый ул. 1945 елның 6 маенда җиңүгә 3 көн кала Элбе ярларындагы бәрелешләрдә бер үзе минометыннан ут ачып, фашистларның 2 пулеметын, бер үз йөрешле тубын һәм бер взвод автоматчыларын тормар итә. Ул чакта татар егетенең батырлыгы Кызыл Йолдыз орденына тәкъдим ителгән була, әмма бүләк һаман килми. Ул күтәрдем ди, торабыз. Хәзер киләләр, күтәрәләр, төртеп күрсәтә, чыгасың ди. Миңа килеп җиттеләр ди. Казах, нет, сен татарского народа бәйт, молодец бәйтте ди, чыгарды ди, шуннан мин артиллерияга эләктем ди. Сугыш вакыйгаларын Гендулла абый искә төшерергә яратмый. Вәгъдә ителгән бүләген гомере буе көтеп яшиме ул сиздерми. Соңрак бабайның исемендә хата киткәнлеген орденның җибәрелмәве ачыклана. Бүген әлеге кадерле бүләкне Кызыл Йолдызны өенә китереп тапшырдылар. Россия президенты исеменнән Гендулла Сахаповны үзәк хәрби округ командующий Александр Лапин котлый. Нашего глубоко уважаемого ветерана Великой Отечественной войны со 100-летним юбилеем. Татарстан президенты Гендулла Сахаповка бүләккә зур телевизор җибәргән. Менә 75 елдан соң, менә туганнары эзләп, архивлар аша, безнең воен комиссарлар аша, район җитәкчеләре аша, менә барып табып, бүген алып килдек. Шундый зур хактан да тантана. 71 ел яшәп, 71 елга китте. Октябрьнең 28-ннән 3 бала үстердем. Бер малайда 2 кыз, бурыклар, бурнычкалар үстердем. Инде Аллага шөкер барсында. Шахталарда да булып кайттык инде. Анда да эшләдем, барсында күрдек Аллага шөкер. Әйбәт тату гомер иттек. 2 кыз үстерәләр. Хәзер 4 оныклары һәм 3 оныкчыклары бар. Ул бик тыныч булды, сабыр булды. Безгә бер тапкырда ачуланып эндәшкәне дә булмады. Әнкәй, конечно, бик каты ачулана торган иде, бик усалые. Ул әйтеп кенә торалар иде. Әткәй юк, әткәй ягымлы, әнкәй дә ягымлы, ну, әткәй башкачарак. Был 7 раз ранен, не ушел с поля боя. Кызыл Йолдыз ордены бүген Казанда да тапшырылды. Ул ветеран Семен Стародубцевка тиешле. Үзе 1977 елда вафат. Бүген бүләкне якыннары кабул итеп алды. Я считаю его очень большим героем. Оныклары бабайларын герой дип йөртә. Семен Стародубцев сугышның башыннан ахырына кадәр фронтның алгы сызыгында көрәшә. 2 тапкыр үлем белән күзгә-күз очрашырга да туры килгән. Вента елгасы буендагы бәрелешләрдә 3 дошманны юк итә. Взвод командиры яралангач, бөтен җаваплылыкны үзенә ала. Әлеге батырлыгы өчен Кызыл Йолдыз орденына лаек була, әмма бүләк килми. Он мне говорил. Бүләкләрем бар дип, ул миңа гел әйтеп килде. Алырга гына өлгермәдем ди торган иде. Шуннан мин кызыксынып киттем. Тикшерә торгач, Семен агайның 3-нче дәрәҗәдәге дан ордены булуы ачыклана. К сожалению, находился в госпитале. Бүләккә тәкъдим ителгәндә Семен Иванович госпитальдә кала, шуңа аны вакытында тапшыра алмыйлар. Бүләкне 10 еллар узгач, җиңүнең 75 еллыгында гына тапшырырга мөмкинлек булдырылды. Сугыштан исән-сау кайта ул. Өйләнә 3 баласы туа. Бүген аның батырлыгы, оныкчыклары өчен зур горурлык. Лаеклы бүләкләрен алган геройларга үз хөрмәтен Татарстан президенты да белдерә. Я бесконечно благодарен им за подвиги и искренне рад, что даже спустя многие годы заслуженные награды нашли своих героев. Беркем дә берни дә онытылмый. Сугыш тәмамланганга 75 ел узса да, бүгенге чара моңа ачык мисал. Илшат Аюп, Фәрәмзилә Гафиятуллина, Рамил Закиев, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.